Сәлем дуслар, минем исемем Ләйсән Сабитова, мин массажист, һәм бүген мин сезгә биткә бал белән массаж ясарга өйрәтермен. Аны атнага бер генә тапкыр эшлиләр, һәм дә инде әгәр дә сезнең йөзегездә бетшәләр яки купюроз булса, ул җирләрне читләтеп бетербез. Аны ясаганда сез пилинг эффектын сизәрсез. Һәм дә инде бит тиресе баланыкы шикелле булыр. Кулларга бал алып, күкрәкнең уртасыннан кырыйга таба тарттырып, майлап чыгабыз. Менә шушы рәвештә. Бал тәнне ябыштырып, тартып, бөтен җыерчыкларны чыгара. Бер яктан, аннары икенче яктан. Бу массажны мунча яки душ алдыннан ясасагыз әйбәтрәк булыр. Аннан муен терисен тарттырабыз. Трапеция мускулларына төшеп ясасагыз да бик әйбәт булыр. Әгәр дә муеныгызда тирән җыерчыклар булса, җыерчыкны ике бармак арасына куеп, икенче кул белән менә шулай кырыйга тарттырып чыгабыз. Бал тирән җыерчыкларны өскә күтәрергә булыша. Балны ияк астына майлап, кул йөзе белән уртадан кырыйга таба тарттырабыз. Әгәр дә икенче иягез булса, бу күнеге бик әйбәт сезгә булышыр. Аннары ияктә плюс ясаган шикелле икешәр бармак белән шулай тарттырып алабыз. Бу ияк астындагы җыерчыкны бетерергә булышыр. Ирен янындагы вак җыерчыкларны шулай ук вилка ясап, икенче бармак белән әкрен генә шулай чыгарабыз. Иреннәр буенча астан өскә йөреп чыгабыз. Борын янындагы җыерчыкларны шулай ук тарттырып, ертеп тарттырып чыгабыз. Әгәр дә ул җыерчыгыз аска хәлек төшкән булса, шулай ике бармак арасына куеп, тарттырып чыгарабыз. Шул ук рәвештә битнең уртасыннан кырыена хәтлек бөтен бит йөзе буенча тарттырып барабыз. Бармакларны булай җылкымыйбыз, менә шулай тартабыз. Борын өстен йөртеп алабыз. Маңгайдагы җыерчыклардан төрлечә массаж ясап була. Шушы рәвештә. Һәм инде булай итте. Ике кулны да бит кырыена куеп, өскә таба бармак очларын алмыйча тарттырып барабыз. Алган бал белән кул йөзенә дә массаж ясап чыгыгыз. Бал белән массажны даими рәвештә ясап торсагыз, сез бик әйбәт эффект күрерсез. Матур булыгыз.